Казан ТВ. Исәннәрмесез, саулармысыз, безнең яраткан кадерле тамашачыларыбыз! Эфирда сез көтеп алган, без яраткан иң рейтинглы тапшыруларыбызның берсе Җырлау ике тапшыруы һәм аның алып баручысы да мин, Рифат Зарипов! Без инде, хөрмәтле тамашачылар, үзебезнең уенчыларыбызны җыр-моң өлкәсендә сынауны дәвам итәбез. Ә инде бу җитди эштә миңа һәрдаим ярдәм итеп торучы ярдәмчем, диджей алыштыргысыз Айон! Диджей Айон, Казань, in the mix. Хөрмәтле уенчыларыбыз, хөрмәтле кызлар, монда карап торабыз, Айон без икәү генә егетләр, дүрт кыз тулып килгән безнең студиябезгә. Танышып узыйк әле. Беренче уенчыбыз Рузилә Шамкаева. Рүзилә Шамкаева, Балтач районы Яңа Салавыч авылыннан. Биш уку йортын тәмамлаган, спорт белән шөгыльләнә, дөрес ябыгу дәресләрен бирә. Буш вакытында бисер белән чигүне үзләштерә. Якыннарына авырлык килүдән курка һәм гаделсезлеккә дәшми кала алмый. Рүзилә һәрвакыт сүзендә тора һәм Бер генә яшибез, тормыш бумеранг девизына таянып яши. Рузилә, синең анкетадан соң шундый сорау бирәсе килә, бер генә сорау биреп узам. Синең 5 дипломың бар икән. Алар төрлесе төрле юнәлештә. Кайлардан укып өлгердең, укып бетердең? Сөйлә әле шуның турында, шушы дәвердә. Хәерле кич, беренчедән. Шулай булсын. Әйтәсем килә, менә мин 9 классны, ул вакытта инде безнең мәктәптән качу дип аталадыр ул. 9 класстан качканнан соң укырга тотынган идем. Эшлим дә укыйм, эшлим дә укыйм, эшлим дә укыйм. Туктый алмыйм. Дөресен генә әйткәндә, миңа бик ошый бу шөгыль. Әле тагын укырга исәпләп йөрим, Алла бирса. Кая, кая укырга керәсең? Серме анысы, юкмы? Сер түгел. Менә э, кайсы якка ничек дип әйтим инде, дә, акыл дәрәҗәсе түбәнрәк шул якта Нефтьчегә укыдыңмы әле? Юк, нефтьчегә Менә нефтьчегә дә укырсаң әле, Алла теләсә. Юк, юк, анысын укымыйм. Финансовый өлкәдә укырга исәплим, Алла бирса. Амин, теләкләрең кабул гына булсын. Гомер буе укып йөри торган Рузиләбез безнең. Һәм инде икенче уенчыбыз шулай ук Миләүшә Сафина. Миләүшә Сафина, Балтач кызы, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетының вокал бүлеген тәмамлаган. Әлеге вакытта балалар сәнгать мәктәбендә вокал укытучысы булып эшли. Буш вакытларын кызы Мәрьям белән уздырырга ярата. Миләүшә үзен түземле кеше ди һәм яхшы кешеләрдән үрнәк алып яши. Миләүшә, син балалар белән эшлисең икән, балалар укытасың. Кызыксынам әле мин. Менә балалар бит инде гел тыңлап кына торасы килми инде ул балачакта. Тыңламаган балалар да була. Үзеңә каратыр өчен, үзеңне тыңлатыр өчен нинди ысуллар кулланасың? Әйт әле. Ой, ысуллар. Минем бернинди ысулым юк. Юкмы? Минем нәрсә әйтәсем килә, мин үзем дә әле э, үсеп бетмәгән кыз. Ул балалар белән бер телдә сөйләшәм. Без, безнең дәресләр шуның кадәр күңелле үтә, мин балалар ятып та тора идем дә. Шул балалар белән бергә үсәсез инде алайса. Шул балалар белән бергә үсәбез, шундый күңелле, беренче класс балалары, мин аларны шундый яратам. Кызым белән бер яшьтә, шуңа күрә без на одной волне бөтенебез, Аллага шөкер. Респект, уважуха, молодец, афәрин дип кенә әйтәсе килә. Һәм инде өченче уенчыбыз безнең Цезария Сәид. Цезария Саид Казан кызы. Казан дәүләт консерваториясендә дирижерга укыган. Биергә, җырларга һәм сәяхәт итәргә ярата. Цезария тәмле пешерә һәм дөньяда начар кешеләр юк дип саный. Үзен яхшы кеше ди һәм кешелеклелеген югалтырга курка. 2018 елда сөйгән ярын табырга өметләнә. Цезария, э, без инде сине яшьлек тавышы аркылы э, күреп, танып өлгергән идек. Анда Җаныкаем дигән э, җырга клиплар төшертеп җырладыгыз. Шул Җаныкаем җырын кемгә багышлап җырладың, Цезария? Әйт әле, миңамы? Сезгә, Рифат, сезгә. Миңамыни? Конечно. Ой, рәхмәт. Шундый приятно шулай дигән җәмәгать. Бик зур рәхмәт. Һәм безнең дүртенче уенчыбыз шулай ук тыйнак кына, сөйкемле генә, матур гына иттереп утыра Гөлназ Закирова. Гөлназ Закирова, Яр Чаллы кызы. Кияүдә тормыш иптәше Ленар белән Илдар исемле малай үстерәләр. Казан дәүләт консерваториясендә композиторлар әзерләү факультетында белем алган. Әлеге вакытта иҗат белән шөгыльләнә. Хыялы Англия буйлап сәяхәт итү һәм улын яхшы, булдыклы кеше итеп тәрбияләү. Девизы: дөньяны үзгәртергә телисең икән, үзеңнән башла. Сабырлыкның төбе сары алтын. Гөлназ, без инде синең белән шулай ук күптән таныш, аралашып торабыз. Менә синең анкетаны карагач, мин э, күрдем дә, композиторлыкка укыдым дигәнсең. Э, менә композитор булыр өчен бу укып кына алып була моны, яисә Аллаһ Тәгаләнең дә дән дә бирелгән сәләт булырга тиешме? Сөйләр шуның турында. Инде әлбәттә кешенең беренче э, беренче э, очракта инде үзенең сәләте булырга тиеш, Ходайдан бирелгән талант дип атала ул, шулай бит. Э, шулай ук инде менә минем очракта миңа икеләтә әтиемнең композитор булуы ярдәм иткәндер инде, әмма мин шундый мохиттә үстем, мин иҗат итүне ничек икәнен күреп үстем һәм инде үземнең бу максатымны консерваториягә кереп камилләштердем. Әфәрин, шушы юлыңнан гына тайпылмыйча барырга насыйп булсын сиңа, Гөлназ. Шуннан да безнең Җырлавы китап шурында һәрвакытта талантлы, сәләтле уенчыларыбыз килә. Шулай булгач, без әзер, уенны башлыйбыз, дуслар. Беренче тур, кызлар, йолдызлар, бездә шушындый матур гына тур дип әйтәсе килә. Күреп торасыз, артта матур Җырлавыки дип язылган экран. Шушы экранны хәзер мин арт белән басам, күрмим дә, карамыйм да, бары тик сез генә күрәчәксез. Анда төрле артистлар, язучылар, шәхесләребез пәйда була, кыскасы. Сез аларны танысагыз, урыннан кычкырмыйча, матур иттереп кулны гына күтәрәсез дә, Миләүшә мәктәптәге сыман, дөрес җавапны аласыз да, мин бишле куймыйм, мин унлы куям сезгә, унар балл отасыз. Әлбәттә, дөрес җавап булганда гына. Аңлашылды, җип-җиңел, гап-гади, әйме? Карыйбыз экранга, компьютер күрсәт беренче шәхесебезне. Беренче булып, беренче булып Миләүшә кулы күтәрде. Миләүшә. Бу шәхес җырчы. Ага. Татар эстрадасы, урыс Бу татар эстрадасы җырчысы, ләкин ул э, Россия күләмендә дип беләм мин аны, ләкин ул татарча җырлый. Россия күләмендә. Мин Россия күләмендә дип әйтәм, чөнки ул Россиянең башкаласыннан ул кеше, ул җырчы. Э, Россиянең столицасыннан була инде. Мәскәүдән, әйе. Яшьме, олымы? Яшь кенә егет. Яшь егет. Әйе. Аның фамилиясе нәкъ минеке шикелле. Нәкъ минеке шикелле булгач инде Сафин Айрат. Шулмы? Шулмы? Әйе. Үзе дә икеләнеп калды әле. Әйе, әйе, шул. Айрат Сафин. Чыннан да Мәскәүдән дигәч, Сафин фамилиясен әйткәнгә генә. 10 балл синеке. Күчәбез чираттагысына. Гөлназ, иң беренче кул. Бу кеше бик хәзер әйтим, бик танылган кинорежиссерның улы, беренче чиратта рус. Рус әле хохолмы, әле ансы точно түгел. Әйе, төгәл әйтә алмыйм. Әйе. Үзе бик оста шулай ук кинорежиссер. Пляж. Пляж. Үзе шулай ук үзенең постановкаларында уйный. Ага. Федор Б. Бондарчук, шул инде. Менә шуны әйтә алмыйча торам бит. Наконец кереп чыктым, малай. Ой, Аллага шөкер, 10 балл Миләүшә. Миләүшә түгел, Гөлназ синеке. Һәм Миләүшәдән китеп булмый ә синең 10 баллыңнан. Чираттагысына да күз салып узыйк, кызлар әйдәгез. Рүзилә. Бу безнең Буа Елмай театрының җитәкчесе. Буа Елмай театрының җитәкчесе булгач, Буа сатира театры гына бар. Буа сатира Елмаен да керттең, Буасын да керттең, театр дигәч. Әйе, әйе, Буа сатира театрының җитәкчесе. Татарстанның атказанган артисты. Татарстанның атказанган артисты. Раил Садриев. Нәкъ үзе. Шулмы? Молодец. Раил Садриев. Ун балл. Раил абый, ялкынлы сәламнәр сиңа Җырлавыкидан. Күчәбез чираттагысына. О. Рузилә, кулларыңны күтәрдең, әйдә. Кайсыгыз белә? Цезария. Ул бииме, җырлыймы, сөйләшә? Бии, җырлый, сөйләшә. Почти кеше кебек инде, әйеме? Әйе. Ну, кеше түгел. Әйбәт. Ул Ярар, эт, ярар, эт, интектермим. эт. Ул эт. Юк, кешеме, этме? Әйт конкрет. Эт кеше кебек. Аңладым инде. Гуфи, Гуфи аның исеме. Шулмы? Менә бит. Эй, Гуфи җаным, сине әллә кемнәр дип бетердек инде, ачуланма, пожалуйста. Шулай итеп, кызлар, йолдызлар, без инде беренче турны матур иттереп йөреп чыктык, җаваплар алдык. Һәрберегезгә дә бик зур рәхмәт. Әйдәгез әле, сезнең белән бергәләшеп икенче турга да кереп чыгыйк әле. Икенче турны, дуслар, матур иттереп бергәләшеп башлап җибәрәбез. Мин кулымда шундый папка, анда җырлар исемлеге язылган. Һәрберегезгә безнең диджей Айоныбыз өчәр-өчәр көй яңгыратачак. Сезгә бары тик җырны игътибар белән тыңларга, җырның исемен һәм башкаручысының исемен генә әйтергә кирәк. Дөрес тулы җавап әйтелә икән, унар балл бирелә. Аңлашылды? Рузилә, синнән башлап җибәрик әле, ачуланмасаң. Тыңлыйбыз беренче җырны. Та-та-та-та-та-та-та-та. Рузилә җавап ничек? Беләм шикелле дип утырам, барып белмим инде, Рифат. Чынлап белмим. Ну менә кем дип менә беренче килгән башка уй? Салават? Түгел. Фәхретдинов. Түгел. Түгел. Шуның тавышы. Шуның тавышы шикеллерәк җырлый ул җегетебез безнең. Андыйлар күп алайса белмим. Белмисең? Җавап? Белмим. Белмим дигәнгә Белмим дигәнгә Аюн шушындый пип-пип-пип дип кычкыртып кына ала. Менә э, монда беребез дә ярдәм итә алмый, һәрбер кеше үзе өчен генә җавап бирә. Шуңа күрә җырны тыңлыйбыз, искә төшерәбез бергәләп. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын, кылган гамәлләрең өчен үкенерлек булмасын. Менә шул үкенерлек булмасын дигән сүзне ишеткәнем бар икән үзе. Бармы? Менә бу Миләүшә әйткән Мәскәү артисты инде бу. Айрат Сафин. Яшә җирдә эз калдырып дигән. Икенчесен тыңлыйбыз. Кайтып китсәм дә була, белмим. Ничек белмисең инде? Белмим, чынлап белмим. Җавап! Юк. Ну, зато синең уже ике пипелдәвең булды. Шуңа булса да сөенеп Тыңлыйбыз утырыйм бергәләп, инде. әйдә. Нигә язмыйсың бер SMS дигән җыр булды. Нигә язмыйсың SMS? Гөлназ Сираева җыры булды бу. Менә Әлфия Абзалованы куеп булмыймы соң миңа? Әлфия Абзалованы, ну Әлфия Абзалованы куеп булмас әлегә, но менә монысын да белмәсәң инде, точно пипелдәтәбез. Кайтам. Аллага шөкер. Нәрсә ул? Өзелепләр төште паралмакка, ятимләнеп калды алмагач. Дөрес җыр шул. Кем башкара? Инде үзәкәем. Кем башкарганын да әйтсәң, 10 балл була бит, Рузилә. Өзелепләр төште паралмакка. Зөфәр абый. Ятимләнеп калды алмагач. Ник бутыйсың син мине? Зөфәр, Зөфәр Хәйретдинов. Зөфәр Хәйретдинов та җырлый, әйе, Зөфәр Хәйретдинов та җырлый. Ну, бу җырны бит инде. Айдар абый Галимов. Дөрес, икесе дә җырлыйлар инде. Молодец. Әйдә, бер бер 10 балл биреп куйыйм әле үзеңә. Күңелләр күтәрелеп китсен. Җырлыйбыз бергәләп. Өзелепләр төште паралмакай, ятимләнеп калды алмагач. Өзелә бит инде үзәккәем, ялгызлыктан дәва булмагач. Менә бит, ниһаять, ниһаять, ун балл булса да булды, әйме. Миләүшә, әллә борчылып утырасың? Бармас гына. Борчылам, чөнки өч җырның берсе булса да яңа җыр. Ә яңа җырларны бик үк белеп бетермим. Белергә кирәк, менә тыңлап карыйк әле. Бәлки, син белгәннәре булыр. Тыңлыйбыз. Миләүшә. Балаларга нәрсә укытасың син? Балаларга балалар җыры. Балалар җыры. Тамчы там там там. Шундыйлар. Эре эре тамчылар. Бу җыр нинди җыр? А, туй күлмәк. Туй күлмәге, туй күлмәге, бер киюдә карала. Хәй, кем җырлаганда белсәм. Ну, әйдә. Габделфәт Сафин дисәм. Туй күлмәгедер. Дөрес дисәм түгел, дөрес! Габделфәт Сафин, Ак күлмәгем җырлыйбыз бергәләп. Ак күлмәгем, ак күлмәгем, бик касырлы бизәк. Аерылыш канатыдай, әрнеп өзелә үзәк. Ак күлмәкме, туй күлмәгеме, шул туй күлмәге инде ак күлмәк. Ун баллны биреп куябыз. Тыңлыйбыз икенче җырны. Ну, җырын беләм инде. Әйдә әле, нинди җыр? Оныт мәшәкатьләреңне, оныт инде беразга. Утыр әле яннарыма. Утыр әле яннарыма. Ләкин менә э, кем җырлаганын, менә именно шушы версиясын кем җырлаганын исемә төшерә алмыйм. Алсу Хисамиева дисәм ялгышам инде. Алсу ди, Алсу дип дөрес әйттең, Хисамиева түгел. Хабибуллина инде. Дөрес, Алсу Хабибуллина бит инде. Алсу Хабибуллина, утыр әле яннарыма. Утыр әле яннарыма, янып утсын җаннарыма. Син утырсаң яннарыма, янып була җаннарыма. Эх, кызлар, сезнең белән утырып түгел, басып торганда да җаннарыма рәхәт минем, чыннан да. Сезнең белән рәхәт, сезнең елмаюларыгызны, сезнең җылы энергияләрегезне алу, күрү. Өченчесен дә тыңлыйк әле, Миләүшә. Турын җырларны Эх, нинди җыр диеп соклансын сөенеп Киләчәк кешесе елларның Җыр керсен күңелгә Җыр керсен күңелгә, башкара. Лилия Лилия, м, әйе, м. Дөрес, м, мысы да дөрес. Лилия, м. Х, Х, Х инде фамилия. Х түгел, Лилия, м. Муллагалиева, Муллагалиева. Дөрес, Лилия Муллагалиева. Бергәләшеп җырлыйбыз. Җыр керсен күңелгә һәм калсын гомергә. Җырлыйк без матур җырларны. Эх, нинди җыр диеп, соклансын сөенеп, киләчәк кешесе елларына. Эфирда җырлау көй тапшыруын дәвам итәбез. Кызганнан кызабыз, җырлыйбыз, сыныйбыз, сыналабыз. Һәм инде сезнең аныгызга да килим әле. Минем өчен генә дип җырладым дигән иде бит. Җырларны белермен дип уйлыйсың, Заида? Юк ди, юк ди. Юк димә әле син. Баштан тыңлап кара. Аннан соң җавапны бирерсең, әмма. Игътибар, внимание. Киттек. Ага, нинди җыр бу? Әй, әй, нә, нә, нә. Әйтмә син, Авыр сүз, әйтмә Беләсең бит инде син. җырның исеме дә шулай дип атала. Әйтмә син авыр сүз дип атала. Авыр сүз дә. Кто исполняет? Моны инде чыннан да кем генә башкармый, э, бу инде безнең ретро җырларыбызга әйләнеп барган җырларыбызның берсе. Э, әлбәттә, инде аны иң беренче Асаф абый Вәлиев җырлаган иде. Менә бергәләшеп җырлыйк әле. Әйтмә Әйтмә син, авыр сүз әйтмә син. Йөрәк бит болай да яралы. Җырларны шаулатып җырлыйсың. Гөрләтеп яшисе бар әле. Менә җырның исемен дөрес әйткәнең өчен 5 кенә балл куям, яме, ачуланмыйсың? Рәхмәт, бик зур. Конечно, рәхмәт. Тыңлыйбыз чираттагы җырны. Минус әйбәт, җырны белмим. Минус әйбәт. Минусын гына тыңларга түгел, плюсын да җавап бирергә кирәк. Белмим мин. Беләсең инде, алай димә әле. Ничек белмәскә мөмкин? Юк җавап. Юк җавапларга Аюн абыегыздан бер кычкырту инде. Ком сәгате дигән җыр булды бу Дилә Нигъмәтуллинаның. Бергәләшеп җырлыйбыз. Ком сәгате, ком сәгате, озак гомерләребез, ага тормыш мизгелләре, кадерләрен белмибез, кадерләрен белмибез. Кадерләрен белмибез. Ярар, ну монсына бер балл да юк. Хә, өченчесен тыңлап карыйк әле, бәлки ансына тулы җавап алырбыз. Мин беләм, син беләсеңме? Мин дә беләм. Мин биеп бирә алам. Менә монда биеп түгел, җырлап бирергә кирәк шул, җавапны бирергә кирәк. Зәрия, әйдә инде. Миниханова. Асы кирәкми, Минниханова җитә. Минниханов кем булырга мөмкин? Ул фамилия белән осторожно сөйләш, пожалуйста. Мин биим. Лучше бие син, утыр. Лучше бие, лучше җырла. Ну, монысына җавап бирмәсәң дә ярый. 5 балл миңа. 5 баллны куябыз, 5 балл сиңа, әйдә. Чыннан да Салават Миннихановның Онытма мине дигән җыры иде бу. Тыңлыйбыз бергәләшеп, җырлыйбыз. Онытма мине, ул җылы яши һәр сулышта. Онытма мине, утларда яныр, тик онытма, тик онытма, онытма мине. Ну менә биегәнең өчен, конечно, 5 балл бирәсе килә. Общий шул бер 5 балл була инде, яме. Молодец, рәхмәт үзеңә. Ой-ай. Сез молодец. Җырларга җавап бирмәсә дә, биеп, сөйләшеп булса да алдык без аның белән. Бик молодец. Гөлназ, борчыласыңмы? Миңа иң авырлары эләгер инде. Барысы да шундый җиңел иде кебек. Сиңа да җиңелләре була, борчылма. Тыңлыйбыз беренче җырны. Стоп. Кайда син гармун? Кайда син гармун? Кайда син гармун? Дөрес җавап, Гөлназ, әлбәттә инде. Кайда Бик син гармун? матур җырларның берсе. Аны Заһир Шахбан башкара. Кайда син гармун дип атала. Чыннан да дөрес, дөрес җавап, бергәләшеп җырлыйбыз. Ялган иде син, өзелгән моңны, кайда син, гармун, кайда син, гармун. моңлы җыр инде. Бик матур җыр, бик матур җыр. Сезләр син биеп кенә утыр, яме шулай. Бик килешә, бик матур син. Һәрбер җырга биеп торсаң. Ул безнең бәйрәмебезне матурларга килде. Обязательно шулай. Ун баллны алабыз. Гөлназ тыңлыйбыз икенче җырны. Асыл Ярның бик матур клиплы җыры Карлыгачлар дип атала. Әфәрин, Гөлназ! Җырлыйбыз бергәләп. Карлыгачлар яр ясый, шуны күрәсем килә. Узыялар синең белән бергә үрәсем килә. Эх, менә бит, бергәләшеп җырлагач ничек күңел ничек рәхәт. Өченчесен дә тыңлыйбыз да җавапны алабыз. Ялгышмасам, Иркә башкара бу җырны. Дөрес, Иркә башкара. Мин аның исемен төгәл менә хәзер әйтә алмыйм, конечно. Җырны җырлап бирсәң дә җитә. Тай тара та тара тай, аңлый белүче синдәй. Менә алдан әйтелә торган нинә нинә сүзе шул җырның исеме инде. Ах. Эх, ах. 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 Ах на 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 на. Сусадым. Ах, сусадым назларыңа. Назларыңа, әйе. Әйе. Әйе, и бетә назлый белүче синдәй бу дөньяда юк дип. Все логично. Композитор кеше молодец инде югалып калмый. Логично ди. Очень Логично так, логичные логично, дөрес. Зато аранжировкасын кем язганын әйтә алам. Если что. Бонустан. Кузнецов, әлбәттә. Дөрес, дөрес җавап. Әлбәттә, бергәләшеп җырлап кына алабыз. Район, җырлыйк әле. Ах, сусадым назларыңа, суга сусаган гөлдәй. Юк бер кешем бу дөньяда, назлый белүче синдәй. Эх! Икенче турны да инде кызларыбыз белән, матурларыбыз белән, безнең сөйкемле, чибәр, гүзәл кызларыбыз белән ерып чыктык. Әйдәгез әле, кызлар, сезнең белән бергәләшеп, өченче турга да аяк атлыйбыз. Кызлар, өченче турда без янәдән экранга әйләнеп кайтачакбыз. Экранны инде мин дә күрәм, сез дә күрәсез. Хәзер инде монда баш ваткычлар, ребуслар, башны ныграк, катырак эшләтә торган вакытка килеп җиттек. Уйлар өчен дә вакыт бик аз. 30 гына секунд нибары. Шушы 30 секунд эчендә тиз генә кулны күтәреп, безнең чыккан рәсемнәр ни әйтергә тели, аның астында нинди сүз ятканын сезгә әйтергә кирәк. Аңлашылды, җип-җиңел, җайлы, әйме? Мин менә монда читкәрәк китеп басам, сезгә күренерле булсын өчен. Кулны күтәрергәме? Хәзер сезнең логикагызны тикшерәбез. Экранда барлыкка киләчәк өч сурәтне нәрсә берләштерә икән? Ачыкларга кирәк, карыйбыз. Гөлназ, беренче кул. Орлык, үлән. Әйе. Шулар барысы бергә нәрсә дип атала? Әйдә, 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 әйдә. Үсемлек. Дөрес, үсемлек, Рузилә. Ун балл синеке. Икенче бирем нәкъ шундый ук. Сурәтләрне нәрсә берләштерә икән? Машина. Ашыкмыйбыз. Кулны беренче Миләүшә күтәрде. Машина. Дөрес, машина, машина, машина. Кычкырмыйбыз, кулны күтәрәбез, аннан соң гына җавапны әйтәбез. Өченче сорау астында танылган клиптан кадр яшерелгән. Сезгә бары тик башкаручысының исемен һәм җырның исемен әйтергә кирәк. Әйдә, Миләүшә, кул синнән булды. Мин белмим, әлбәттә. Менә җырын әйтә алмыйм, но теге фамилиясе минеке шикелле кыз дисәм инде ялгышмыйм мин. Ялгышмыйсың. Бүген кругом Сафиналар, Сафиналар. Менә син килгәнгә махсус ясадык моны. Алимә Сафина. Дөрес, Алимә Сафина. Исеме әни турындадыр инде. Берәр, ну, логически уйлыйм инде мин дә. Дөрес, дөрес, дөрес йөреп чыктың. Но вакыт чыкты, Алимә Сафина дип әйткәнең өчен инде без сиңа 5 баллны куя алабыз. Әниле йорт дигән клиптан өзек иде бу. Дүртенче сорау. Өч сурәт. Сез әле тыңла. Аларны нәрсә берләштерә икән? Җавап сездән, кызлар. Рузилә. Сызым, чертеж. Дөрес сызым. Соңгы бишенче сорау. Шулай ук сурәтләрне нәрсә берләштерә икәнен табарга кирәк. Карыйбыз. Гөлназ, сиңа карап торам. Кулын күтәрдең, әйдә, әйт. Кулын күтәргән иде Гөлназ. Анар Әйдә, әйдә. Табигать. Юк. Туу. Сары. Төс дисәм инде Дөрес, сары төс, дөрес, сары төс. Шулай итеп, кызлар, инде өченче турны да бергәләшеп уздык, балларыбызны алдык. Хәзер инде сез яраткан, көтеп утырган дүртенче турга күчәбез. Дүртенче тур, дүртенче тур инде сез үзегезнең әзерләп килгән безнең өчен, тамашачыларыбыз өчен үзегезнең матур җырларыгызны башкарырга тиеш буласыз. Ә инде ни кадәр оста иттереп башкаруыгызга карап, безнең караоке аппараты үзенең балларын, үзенең бәһасен бирә. Аның өчен тырышып җырларга гына кирәк. Рузилә, сездән башлап җибәрәбез. Рәхим ит әле. Күзләремә бер каравың җитте, йөрәгемә үтеп керергә. Башка берәү керә алмаслык итеп, күңелемә йозак элергә. Хыялымда йөрткән солтаным син, син бит миңа язмыш бүләге. Тормышымны нурга күмгән өчен, өзеп сөям бәгърем мин сине. Гомерлеккә исемеңне уйдың йөрәгемнең иң-иң түренә. Җитәкләшеп, икәү синең белән менсәк иде тормыш үренә. Хыялымда йөрткән солтаным син, син бит миңа язмыш бүләге. Тормышымны нурга күмгән өчен, өзелеп сөям бәгърем мин сине. Бар хыялым, бар булганым минем, бары синең белән бәйләнде. Син очраткан көннән минем тормыш әкият дөньясына әйләнде. Хыялымда йөрткән солтаным син, син бит миңа язмыш бүләге. Тормышымны нурга күмгән өчен, өзелеп сөям бәгърем мин сине. Хыялымда йөрткән солтаным син, син бит миңа язмыш бүләге. Тормышымны нурга күмгән өчен, өзелеп сөям бәгърем мин сине. Өзелеп сөям бәгърем мин сине. Афәрин, афәрин, афәрин. Бик зур рәхмәт, Рузилә сиңа. Алкышлар белән сатабыз. Бик зур рәхмәт, Рузилә сиңа матур иттереп җырлап биргәнең өчен. Әле рәхмәт кенә димибез. Без сиңа баллар да биреп җибәрәбез. Игътибар экранга. 85 балл. Әйбәт. Әлбәттә. Миләүшә, каен белән бас янәшә. Синең елмаюың кояш нурларыннан яктырак. Миңа әйткән һәрбер җылы сүзең бал шикәрдән хәтта татлырак. Кояш сүнәр бер көн зәңгәр күктә, караңгылык белән капланыр. Ләкин синең якты елмаюың йөрәгемдә мәңге сакланыр, сакланыр. Минем әле суынмаган эзләр мәңге җылы булып калачак. Шул елмаю кояш урынында чиксез еллар әле яначак. Шул елмаю кояш урынында чиксез еллар әле яначак. Бакчадагы үскән гүзәл гөлләр сине күреп әле көнләшер. Ант итәмен, минем ярсу йөрәк сиңа гына хисен өләшер, өләшер. Минем әле суынмаган эзләр мәңге җылы булып калачак. Шул елмаю кояш урынында чиксез еллар әле яначак. Шул елмаю кояш урынында чиксез еллар әле яначак. Миләүшә, Сафина, рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Матур иттереп җырлап бирдең. Эй, шундый тыңлап кына утырасы килә, кызлар сезне. Ну, балларны да бирмичә булмый. Әле бит балаларга күз саласы бар. Карыйк әле, ничә? 87. Менә бит, 87. Менә бит, дуслар, рекламадан соң хәл алганнан соң тагы да кәефләр күтәрелеп китә. Ә, Тезери, рәхим ит әле, чык әле. Без бит монда биер өчен генә түгел, җырлар өчен дип килдек, әйме? Нинди җыр алып килдең? Җаныкаем. Минем җыр. Минем. Синеке, ну миңа дип җырлыйсың бит инде. Безнең. Безнең җыр. Рәхим ит. Хе, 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 хе. Аяктырган төннәрдә без йолдызларны саныйбыз. Алга барасы юлларның матурларын сайлыйбыз. Гүзәллеккә таң калабыз, алсу таңнар атканда. Күбәләкләр кавыштыра бер-берсен таба ярлар. Туялмыйсың миңа карап, мин сине генә уйлыйм. Хыялымда җаныкаем, синең янда җаныкаем. Күңелемнең иң түрендә елмаюлы карашың. Хыялымда җаныкаем, синең янда җаныкаем. Күңелемнең иң түрендә елмаюлы карашың. Хе! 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 Керфекләреңә тамамын, җәйге яңгырлар булып, уйларымнан гел китмисең, төшләремдә син. Җырларымның иң моңлысын сиңа төбәп багышлыйм. Хыялымда синең янда йөримен мин көн саен. Туялмыйсың миңа карап, мин сине генә уйлыйм. Хыялымда җаныкаем, синең янда җаныкаем. Күңелемнең иң түрендә елмаюлы карашың. Хыялымда җаныкаем, синең янда җаныкаем. Күңелемнең иң түрендә елмаюлы карашың. Хыялымда җаныкаем, синең янда җаныкаем. Күңелемнең иң түрендә елмаюлы карашың. Хыялымда җаныкаем, синең янда җаныкаем. Күңелемнең иң түрендә елмаюлы карашың. Хе! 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 Әфәрин, әфәрин, менә бит җырлады да, биеде дә, үзенең бөтен һөнәрләрен безгә бүләк иткәнсез әле, Сәет, рәхим ит, утыр әле урыныңа. Ой, шундый, шундый рәхәт, шундый күңелле. Менә хәзер синең дә кәефләр күтәрелер микән? Карыйк әле экранга. Безнең караоке аппаратының бит әле балларын бирәсе бар. 88! 88! Ох, кынамысың! Ох бу! Ох, әфәрин, шәп! Менә бит авызлар ерылып китте, авыз колакта, колак еракта. Ә Гөлназ янәшәдә генә утыра безнең. Гөлназ, рәхим ит әле, чык әле бирегә. Алмаштырмам иркәм берни белән, җылы карашыңның яктысын. Тик син генә янган йөрәгемдә сүнмәс кояш булып балкыйсың. Иркәм синең назлы карашыңна, гөлләр чәчәк ата шикелле. Әллә шуңа микән алар миңа гөл чәчәкләреннән сөйкемле. Алыштыра алмас карашыңны сандугачлы алсу таңнарда, янган йөрәгемә дәва булмас чишмәләрдән эчкән. чәчәкләреннән сөйкемле. Серле карашыңны күрми торсам, сагынам мин шуны да юксынам. Белсәң иде, бәгърем, синнән башка дөньяның бер яме юк сыман. Иркәм синең назлы карашыңнан, гөлләр чәчәк ата шикелле. Әллә шуңа микән алар миңа гөл чәчәкләреннән сөйкемле. Иркәм синең назлы карашыңнан, гөлләр чәчәк ата шикелле. Әллә шуңа микән алар миңа гөл чәчәкләреннән сөйкемле. Әллә шуңа микән алар миңа гөл чәчәкләреннән сөйкемле. Гөлназ Закирова, Гөлназ, рәхмәт сиңа бик зур. О! 30 яшькә җитеп, бала җырлары чыгардың бит әле. Бала чаклар әллә кайлар шундый тәннәрем шымыр-шымыр килеп китте синең шушы матур җырлавыңнан. Һа, менә шу караоке аппаратының бәясе шулай ук каз тәннәре, бала тәннәре чыгарлык булыр микән? Ансы экран күрсәтә. 92 балл. Иң зур балларыбызның берсенә керә торган балларыбыз 92. Эх, кызлар, барыгыз да бик зур рәхмәт. Барыгыз да шәп, матур, дәртле, рәхәт җырлар җырладыгыз. Безнең күңелләребезне күрдегез. Тамашачыларыбыз да хәтта алкышлап рәхмәт әйтеп утыралардыр сезгә. Инде ни кызганыч, вакыт дигәннәре ага да китә. Матур иттереп башлап җибәргән булсак, инде ахырына да килеп җиттек. Хәзер иң кызык мизгел. Кайсыгызның ничә балл туплап, гомуми нәтиҗәләр ясап, ничәнче урынга чыкканнарыгызны әйтер вакытлар килеп җитте. Һәм шулай итеп, кызлар, без инде мин укып чыгам. Дүртенче урыннан башлыйк әле, һәр вакыттагыча инде. Дүртенче урынны яулады безнең 108 балл белән. Сезәр рәхим ит әле, чыгып бас әле. Эх, 108 генә түгел, мин сиңа тагын 2 балл бирәм. 110 балл булсын биегәнең өчен. Дүртенче урында һәм өченче урынны яулады безнең 125 балл белән. Өченче урынны яулады безнең Рузилә. Рәхим ит, Рузилә. Менә хәзер кайсыгыз икенче, кайсыгыз беренче урында икәнне борчылып, баш ватып утырасыздыр. 127 балл белән Гөлназ, рәхим ит. Эх, шундый җырлау. Ну, менә өченче турда бер җавап та бирә алмаганга шуңа күрә баллар җыелмаган. Ә беренче урын 152 балл белән беренче урын яулады Миләүшә Сафина. Миләүшә, рәхим ит. Сине котлыйбыз. Инде өченче, дүртенче, икенче урын алган уенчыларыбыз, кызлар, бер дә борчылмагыз. Иң мөһиме уенда катнашу, бергә күрешү, бер күрешү үзе бер гомер диләр чыннан да. Шаярдык, уйнадык, җырладык, көлдек. Сезгә һәрберегезгә дә махсус Йолдыз Мөхәммәтҗанова исемендәге сертификатлар белән бүләклибез. Рәхим итеп кабул итеп алыгыз. Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой, улица Мавлютова, дом 42, офис 4. Ә инде беренче урын алган Миләүшә сиңа шушындый махсус Татмос ТВ каналыннан сертификат бирәбез. Моны кабул итеп ал. Бу үзеңнең рәхәтләндереп безнең каналдан күрү мөмкинчелеге бар дигән сүз. Рәхмәт, бик зур. Әйе, Бик зур рәхмәт сүзләрен дә әйтсәң, бик урынлы була. Э, Рәхмәт сүзләремне әйтәм. Рифат сиңа шундый э, күңелле генә вакыт уздырдык, э, җырладык, рәхәтләнеп көлдек. Кызларга бик зур рәхмәт. Менә бик шатыйм Гөлназны да күрергә, Рүзиләне дә күрергә. Э, Син белән танышырга вообще мин бик э, шат булдым бүген. Әйе. Шулай ук э, тамашачыларга бик зур рәхмәт. TMTV каналын карагыз. Шундый э, матур э, канал бит инде ул безнең, якты, күңелле. Менә шул, әти-әниемә рәхмәт. Барча мине белгән кешеләргә зур сәлам. Рәхмәт бик зур. Рәхмәтеңә рәхмәт. Чыннан да барыгызга да бик зур рәхмәт. Кызлар, егетләр, барыбызга да рәхмәт. Сезгә дә рәхмәт безнең белән аерылмыйча, безнең белән булганыгыз өчен, безне карап барганыгыз өчен. Әле алай гына да түгел, безне карап утырган урыннарыгыздан, эх, шунда барып җырлап, безнең дә катнашып кайтасы килә дип уй кергәндер. Андый уйларыгыз булса, рәхим итегез. Без сезне көтеп торабыз. Менә шушы электрон адреска безнең бары тик үзегезнең фотоларыгызны, җырларыгызны гына җибәрергә кирәк. Ә монда килсәгез, бергәләшеп күңел ачачакбыз. Сызылыплар ата туган якынын таңы. Бигрәк якын җанга авылның шул чагы. Җилләренә каршы килә йөгерәсе. Балачак сукмакларын иркәләп сөясе. Җилләренә каршы килә йөгерәсе. Балачак сукмакларын иркәләп сөясе. Туып үскән нигез ерактан күренә. Шул мәлдә күңелгә җылылык бөркелә. Яшәүләре рәхәт, туганнар булганда, әти-әни сагынып балам диеп торганда. Яшәүләре рәхәт, туганнар булганда, әти-әни сагынып балам диеп торганда. Авыл бит ул газиз, изге бит ул авыл. Анда кайтсам тына күңелдәге давыл. Саклый ул дусларының гармунлы кичләрен. Бисмиллалап әйтеп салган әнкәй икмәген. Саклый ул дусларының гармунлы кичләрен. Бисмиллалап әйтеп салган әнкәй икмәген. Бисмиллалап әйтеп салган әнкәй икмәген. Әнкәй икмәген. Җилләренә каршы килә йөгерәсе. Балачак сукмакларын иркәләп сөясе. Балачак сукмакларын иркәләп сөясе.